Cihangirlar İnisiativ Türkümünün işenligine beyle İsvat Efendi'nin hem Halil Efendiler de siz elde ayrım aytıp uzarsız. Sizin işenliğiniz elbette ol bugünkü günde bu meseleye basım yasağınız görünüp durar. Şul vakitte men bu tügerek üstelinin neticesi bularak aldığı yıllarda Tatarstan'da da Tatarstan'dan çite yaşayışı bizim Tatar uşmaları alıp bargan şu məğarifke beyli yönelişlerde de bu yönelişini kırtıp jiber meselesinin turunda söz alıp baru kerek hem bilgili bir indi kararlarda kalır. Şundan da bizning Cihangirlar uyushmasi o'zining ishini olib boradi. Men qisqacha g'ina aytib ketaman. Mana nihoyat biz bu yil Orsha rayonida yengib chiqdik proyekt bilan Park Cihangirov proyekti bilan shu eskizniy proyektni biz 2015-yilni taqdim etgan edik. Kinara o'g'lida Orsha rayonining shunday birdan bir kosmik temaga bag'ishlangan park nihoyat bu yil internet голосованиеда жеңіп шықты 73% алып, һәм келесі елның планына кірді деп әйтергә була инде. Безнең программада да балалар белән очрашу, кичә генә без Байтик лагерында балалар белән очраштык, бик җылы кабул иттеләр безне. Иртәгә без планлаштырабыз Кама тамагына барырга, анда сәләтнең bir тармагы эшли, андагы балалар белән очрашырга. Шун Cihangirlarны тәрбияләү millet максаты дип инде бөтен дөнья татар конгрессында без уздырабыз икән, biz millet мәсьәләләрен күтәреп, безнең бүгенге көндә дөньяда 605 космонавт бар, космоска чыккан кеше. Космонавт түгел, космоска чыккан кеше 605. Шуларның 132се Россиядан, Советлар Союзыннан. Һәм менә безнең Cihangirlar grup Türkmen'in şuşunday mele flag, en birinci aytıp gittim yani. Cihan bizni birleştire. Onda iki elips, birisi anın biz göz aldığında tutatırgan kosmos, ikincisi bizning içki kosmos. Mana şu iki kosmos 8'li formasında bir-birisi bilen kesişerler. 8'li indi ol biz anı matematika, arifmetika derslerinde yazıp biliriz. Ama koyan çıkkanın bilmeyiz biz onu. Ol analemma sonsu деп атала, аның турында айрым лекция укырга була. Мен просто әйтәсем генә килә, ул монда безгә кеше аша менә шушы ике космосыбызга, әлбәттә безнең флаглар Россия һәм Татарстан Республикасының. Cihangirlar Türkiye'me бик актив эшләп бара. Шул безнең İsvat Zagirç көренекле şəxslərinin bu ülkədə indi distələgən yıllar işləyən şəxslərin birisi, андый şəxslər bizning әле күп. Келәчәктә Алла кушса шул şəxslərni дә монда Халишек Норч әйтеп үтте. Әле күбесе инде алар менә бу Космос нас зовет Зихангиры дигән китапта язылган. Шул алар белән киләчәктә дә бу татар халкының эшләгән эшләре җирдә генә түгел, шулай ук инде безнең менә күктә дә ракета космос өлкәсендә дә бик актив эшләгән милләттәшләребезне халыкка алар бит инде күбесе дигән информациядә ябык булган вакытында шуңа күрә bilip de bitirmegenbiz, informasiya da bulmagandыр. Şuna göre hazır mümkünlikler var. Eğer indi biz sizning rəqsət bilə, yardım bilə şu xalqqa alarını göstərsək, işlərin ul bizning xalqını koloritni yasab, tağın da tərliyaqdan maturaytır deyib şanabız. İkincisi indi bizning bu Türkümnің Мдахал Шехнерч әйтеп үтте, безнең яшьләр белән эшләү, чөнки киләчәк космонавтлар ул алар дигән кассидер мәктәптә укыйдыр, кассидер бәлки институтларда укыйдыр. Шуңа күрә әгәр алар белән эшне алып барсак, безнең бер яктан үзебезнең космонавтлар бер генә дә түгел берничә булсын. İkinciden indi bu yaşlarını tərbiyələu bik əhəmiyyəti zor.
Чөнки космонавт булыр өчен бүген бик теге патриотик яктан кешенең аннарсын сәламәтлеге ягыннан, тормышка мөнәсәбәте ягыннан бөтен яктан карасаң да бу тәрбияләү яшьләрне безнең ныгытачак. Шуңа күрә бу эшне biz мәгарифәт идарәләре белән бергә эшләп, мәктәпләрдә бу эшне ничектер активлаштыру формаларын табып, шул яшьләргә җиткезәлсәк, аның нәтиҗәсе миңа калса бик зур булыр иде. Безнең инде шул Җиһангирлар төркеме бу юнәлештә тагы активрак эшләргә әзер. Шуңа күрә бергә шул монда бүген түгәрәк стәлдә шул формаларны табып, ниндидер нәтиҗәсендә ниндидер тәкъдимнәрне килешеп, шулай сөйләшеп, шул нәтиҗәләргә килсәк, бик әйбәт булыр иде дип ышанам. Чөнки без үзебез менә мәктәпләрдә балалар белән очрашабыз. Хәл Шейх Нурш белән инде. Кинәрдә дә булдык, 71-нче мәктәптә дә, аннарсын татар гимназияләрендә дә очраштык балалар белән. Бик кызыксыналар балалар. Шуңа күрә балаларның күрәбез күзләре менә әле кычаклап торды дисез бит инде ул. Аларның теге эчләреннән, йөрәкләреннән чыга торган ние бар. Омтылышлары. Шуңа күрә без бергә ярдәм итәлсәк, бу юнәлештә бик biz Җиһангирлар төркеме инде бик шат булыр идек, бергә шундый эшләр башкарсак. Бу чарага без инде күптән әзерләнә идек, күптән көтә идек. Ниһаять менә ул көн килеп җитте, Исват абый Казанга килеп җитте. Моңа чаклы шактый эшләр башкарылды. Әлбәттә, ул эшләр башкарылды безнең Җиһангирлар инициатив төркеменең җитәкчесе Хәлил Шейх Нурш тарафыннан. Ул безне менә шушы хәрәкәткә тулысы белән алып кирип китте. Хәзер инде менә монда мәгариф идарәсе, безнең мәктәпләребез, Рәйхана Аминовна, 171-нче мәктәпнең директоры Рания Накиповна, аның мәктәп базасында безнең инде шактый гына чаралар узды. Хәзер әйтеп китәсе килә, Җиһангирлар хәрәкәтен без бит инде республика күләмендә җәелдерергә кирәк дигән шундый фикер белән чыккан идек. Дөресен әйткәндә, ул Хәлил Шейх Нурш безгә шундый тәкъдим белән чыкты. Без аны хуплап алдык һәм инде ул безнең Мәгариф һәм фән министрлыгының еллык эш планына ул фестиваль буларак керде. Аллага шөкер, бу эшне хәзер без оештырабыз, аның өчен нигез бар. Шуңа күрә монда шик булырга тиеш түгел. Һәм инде хыял дигәндә, әлбәттә безнең хыялыбыз бер, ул безнең милләттәшләребез арасыннан беренче татар космонавты тизрәк булсын дигән. Һәм инде ул җиңел эш түгел, моны тәрбияләргә кирәк балаларда. Аларга аны җиткерергә кирәк. Яшерен батырын түгел, менә Дәнисович, без сезнең белән соңгы буындыр инде, менә хыялланып үскән космоска очабыз дигән. Хәзер яңа буын башкачарак уйлый. Бу эшне хәзер системага салып, матур итеп мәктәпләрдә республика күләмендә җәелдереп җибәрү безнең төп максатыбыз. Аның өчен мөмкинлекләр бар. Әйтергә кирәк, ул аерым патриотик тәрбия бит әле. Соңгы арада без соңгы елларда ул мәсьәлә турында аеруча күп сөйлибез. Сөйләү бер мәсьәлә, ул хәзер аны гамәлгә куярга кирәк. Шуның өчен без һәр вакытта да ачык, Шейх Нурш, сез аны беләсез, инде Казан шәһәре белән бу эшне башлап җибәрдек без. Хәзер инде районнар күләмендә, республика күләмендә бу эшне без системага салып эшләячәкбез. Бу юнәлештә инде берничә ел безнең Казан мәктәпләре эшләп килә. Аның иң актив эшләгән елы булдыр, менә соңгы уку елы булды инде. Рания Накиповна мәктәбе бик актив катнашып, бик күп төрле чаралар үтте. Безнең 41-нче мәктәптә әле Хәлил Шейх Нурш әйтеп китер, 41-нче мәктәбебездә безнең бик тарихи истәлек буларлык, эзләнү эше алып барырлык шәхес эшләп киткән. Аннан соң без бу юнәлештә инде директор урынбасарлары, милли мәсьәләләр буенча директор урынбасарлары белән постоянно действующий семинар дибез инде һәр даим дәвам итә торган семинарлар башлап җибәрдек. Бу семинарларда безнең федераль дәүләт белем бирү дәүләт стандарт федераль белем дәүләт стандартларында приоритет булып иң алдынгы беренче чиратта торучы
юнәлеш ул тәрбия юнәлеше. Менә шул юнәлештә укыту һәм тәрбия юнәлешен шушы юнәлештә ничек итеп оештырырга. Безнең илебезнең югары казанышлары, безнең бөек шәхесләребез, күренекле шәхесләребез үрнәген укыту тәрбия процессына кертү һәм укучыларны чыннан да белем алырга да кызыксындыру, икенче яктан тәрбияләүдә. Менә бу Җиһангирлар хәрәкәте шушы юнәлештә балаларны иң кызыксындыра торган хәрәкәт. Алар анда менә табигый самимилек бар бит, бөтен кешедә ул табигатьтән бирелгән табигыйлык, самимилек. Алар үзләре бернинди басымсыз, бернинди теге мораль укусыз, үзләренең теләкләре белән тартылып киреп китәләр бу хәрәкәткә. Менә Исват абый белән Хәлил Шәйхүнчә әйтеп китте. Исват абый белән күрешкәндә балалар аны кочакларга, кулын тотып карарга, аның якынайырга омтылалар име. Хәлил Шәйхүнчә үзе дәресләр үткәргәндә аны кочакларга, аның янына килеп тезелергә. Менә андый, шундый менә ул батырлык, шундый тарта балаларны. Аларның үзләренең дә батырда буласылары килә, үзләренең дә шундый буласылары килә. Һәм менә бу психологик якны да, балаларның физиологик үзенчәлекләрен дә кулланып, менә шушы хәрәкәтне чыннан да бөтен республика күләмендә актив итеп тарату безнең менә бүгенге темага туры килә. Безнең чын Җиһангирлар тәрбияләү милләт максатына милләт максаты. Һәм бу безнең бу адымыбыз, бүгенге утырышыбыз да шушы максатка бер адым. Җиһангирлар турында күп кенә ишетеп беләм. Сезнең ашада, Фәрит Шакирович ашада, һәм инде менә шундый эшнең дәвам итүенә мин бик шат. Әлбәттә, бүген шундый шәхес белән очрашуыма үзем дә шат, һәм инде киләчәктә менә шул эшләр дәвам итер иде. Әле мин исемдәр экономияның башында әле бу мәсьәләдә сөйләшкәндә, бу китап турында мин шулай сезгә таныштырып, шулай үземнең өлешем кирде дип уйлыйм, чөнки сез бик борчылган идегез ул вакытта, менә Казан шәһәрендә шундый эшләрне эшләргә, космонавтика мәсьәләсендә балалар үлдергәндә, шуңа күрә мин сезнең Мәскәүдә булганнарыгызны күреп тордым, фотографияларны карап тордым, бик шат. Инде бигрәк тә сезгә озын гомер, матур тормышта менә шулай милләтебезнең горурлыгы булып яшәргә, яшьләргә шундый үрнәк күрсәтергә дип яшәргә дип исән-сау булыгыз. Бик зур рәхмәт. Как было знакомо, что я работал в Каньеву ОЕС, мне дали кислородно-азотно-воздушная машина, кислород АК-75. Там в этой эскадрилье я служил в 61, 62, 63, 64 годы. Ну, вот. В этом эскадрилье тренировались летная подготовка космонавта, начиная с Гагарина и до сегодняшнего, потом сделали Полок. Вот. И знакомство, как вот парашюты надо заправлять кислородом, там кислородный прибор есть, и там пофамильно. Ну, я так посмотрел, это же первый отряд космонавтов, тогда все было секретно. Вот. И они там тоже, я их знал, ну, тоже очень близко, кислород машина такой, рог спирта моешь в белых халатах, что сыра моешь, техника, тут летчики, инструктора, все инструктора. Но знали я в то время-то всех, но нельзя было говорить. Ну, как я оказался в этой вещи, у меня всегда направляющие, даже с космонавтами на параде, да. Они меня выбирали, ну, так постоянно вот эти фотографии, все так и прочее. Но, видимо, они заметили такой случай, нужно было человек, там же начало, ну, шофер, начальник гаража, специалист, автомобилист. Вот. И они пригласили на беседу, участвовал Гагарин, он представляет командир Кузнецов, начальник политотдела Крышки, там остальные специалисты, строевое отделение, там и такие прочие комсомольские работники. Я не согласился сначала. Вот, я говорю, у вас поезда не останавливаются, у вас дорога нет, у вас пятиэтажный дом. Я же мечтал, что-то, ну как-то так-то получилось. Вот, и, значит, на беседу. Ну, тут срочно меня, это 16 класс, понедельник, ноябрь месяц, в 66 году, срочно меня ищут, нашли. Я говорю, там бумага прошла, я думаю, что-то случилось. Ну, они сделали таким образом, так просто бы меня не отпустили. Но решил он, видимо, через адъютанта
телефонограмма, вот такое распоряжение было. Вот, с подписью написано: главный маршал авиации, герой Советского Союза Вишин Константин Андреевич. Это направлять распоряжение командиру войска 20. Я так оказался. Вот. Там принял я гараж, и водителя, и все. Вот с того момента очень тихо, что машину пригнал, маленькие машины, французские машины, да, там все. Ну, начальник гаража в то время, это же король, он же адъютант, он же водитель, он правая рука, и семью уж и так и просит. Это же 66-й год, а машина-то как это. Вот, и поэтому вот так я оказался. Ну, как сказать, как все, ну, подбор у него был сложный, видимо, и здоровый, обаятельность, но тут остальные моменты, анекдоты, вот мы с ним уже говорили, видимо, понравился Каманину, видимо, понравился Сергей Павлович Королёва. И когда я туда взял, 3 человека Байконура, Нелюбов, Герман Саватитов и Гагарин, шутка или не шутка, значит, Сергей Павлович говорит, кто сядет первым, ну так, не полета, а попробует кабина боевой машины, боевой корабль. Сразу стал, Гагарин стал я, видимо, таким образом. Семью знаю, дети знаю, потом семью пришлось помогать, ездить туда же, семью Валентина Ивановна. Ездили, квартиру дали в Москве, а мне пришлось ехать, поехали. Мы ордер дали председателю комитета, представитель министров с управляющими делями, Смертюков Леонид, как отчество я забыл. Вот таким образом. Сулярга Сускуп, Оралы Шербус, Белешербус. Bütün Dünya Tatar Kengesi'nin rahmet xatını tapşırığa rüksat etdiniz. Milletimiz aldığındağı uluq hizmetlerinizni iske alıp, Tatar halkının dilin, medeniyetin üstürüde, hırıf gadetlerini saklap kalıda başkaran tur işleriniz için bütün Dünya Tatar Kengesi sizge zur rahmetin bildirek hem kileşekte de onuşarga erişisiz deyip ışana, şön köngülden tapşırığa rüksat etdiniz. Biz sizge qaradık da, elbette sizin baş giyiminiz bik motor, bik kürkem, Mine üzügiz kibik şul vakitte bütün Dünya Tatar Kengesi'nde hem Tatar halkının meşhur süyüklü ulu, danlıklı şahısı Tübeteyde de bulurga tiyiş degen fikir bilen biz en zatlı, en matur mine onun üzerinin Kazandan ikenligini ispatlavşı mine bu şu isterlikke kabul etip alırız öyle. Sizden razı bilen, mahsus siz kilesiz deyip zakaz verip, biraz sattırdık.